Сколько сделала? По 3. Бындай клуб булдыру идеяһы күптән барлыкка килә. Былтыр гимназия интернат җитәкчелеге хыялларын тормышка ашыру өчен күрше 10нчы мәктәптең подвалын ремонтлай башлай. Физкультура укытучысы клуб җитәкчесе Хөрмәт Таһиров укучылары белән берлектә ең һәдганып эшкә тотына һәм подвалды танымаслык итеп эшләп тә куя. Быел иһә клуб уңышлы гына эшләп китте. Киләсәктә улар грантта катнашып, карамалдар һатып алу теләге белән яна. Турнирда клубта шөгыльләнүче барлык укучылар катнашты. Башта бәләкәстәр класслар ярыша, унан өлкәннәр ярышты. Шуныһы яхшы, безнең кая бер балалар уже монда өйрәнеп, хәтта уже катнашалар өлкәннәр белән ярышта, и шунда призлы урындар алалар. Мин уйлыйм, бу нык яхшы һөнәр. Балалар өйрәнәләр, төз торырга, матур көчле куллары булыр, целеустремленный, цель күреп, в общем, мин уйлыйм, бу бик яхшы. Тренер Хөрмәт Зөбәер улы укучыларның ярышуын көтеп кенә ултырманы, уктан ату буенча осталык классы узгарды. Халыкара, Рәсәй, Төбәк, кала ярышларында катнашып беренчелек яулаган Мәргән укучысының һәр сүзен таллары йотлыгып тыңланы, һәр хәрәкәтен отып алырга тырышты. Балалар бик тә тырышып йөриләр, шу төштән һуң гелдә балалар шунда булалар инде. Монда клубта төзегәнгә без шатбыз. Ук, яндар. Нимә кирәк безнең интернет алып биреп тора Аллаһка шөкер. Шулай, ошында балаларды үстереп, республика сыгарып, даже Рәсәй киләмендә алып йөрергә дип уем бар инде. Шулайдарыбыз Алла үрһә насип булһын, теләкләребез кабул булһын. Ошо безнең интернат балаларын ничектер үргә күтәрергә уйлаган уебыз Алла үрһә Турнирдар һәм ярышка анализлар яһалды, җитешһезлектәр, уңышлар барланды. Осталыкта арттыру җәһәтеннән дә кәңәшләр бирелде. Укучылар ярыштан бик канәгать һәм киләсәктә башка тарафта да узгарылган турнирдарда үз мөмкинлекләрен һынап карарга әзер булуларын белдерде. Фәрваз Рафиков, Руслан Камышкулов, Любовь Карпова, яңалыктар.